Көтмәгәндә син карадың миңа, иркәләдең, сөйдең, назладың, дөп-дөп итеп типте йөрәк шул чак, аяклар җирне тоймады. Кочагыма килеп кердең бер көн, тагын килде кычасы, анда туган хис тойгылар белән айга хәтле килде очасы. Сагындыңмы дип сорадың миннән, сагынам дип әйтә алмадым. Мин бит сине бер тәүлеккә түгел, бер сәгатькә оныта алмадым. Синең белән туды иртәләрем, көндезләрен сине күзләдем, кичләрен кабат синең белән, төшләремдә сине эзләдем. Әйтә алмаган сүзләремне сиңа шигырь аша гына юлладым. Язмышлардан узмыш юк шул диләр, мин дә аны уза алмадым. Матур хатирәләр белән яшим. Күңелем менә каман сына, бик зур рәхмәт сиңа. Ни өчен дип миннән сорама.